Hayırlı kün, hürmetli milletteşlerimiz. Kongres minberi деген тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүгін біздің тапшыруыбызда Бүтін дүния Татар Конгрессы башкарма комитеті жетекчиси, филология фәннәре кандидаты Данис Фәнис улы Шакиров катнаша. Хайырлы көн, Данис Фәнисович. Хайырлы көн. Менә безнең бүгін очрашуыбыз, менә сез Бүтін дүния Татар Конгрессына жетекчи булып килгәннән соң беренче очрашуыбыз. Ләкин сез Конгресста яңа кеше түгел. Конгресс коллективы сезне үз итеп, якын итеп, ничек дип әйтим, рәхәтләнеп, горурлык хисләре белән кабул итте. Һәм бу дөрестән дә шулай, чөнки хезмәт юлының шактый өлеше, әле яшь кенә булсагыз да, шушы Бүтән дөнья татар конгрессында татар халкына хезмәткә багышланган. Үзегез бу тәкъдимне ничек кабул иттегез? Дөрес әйтәсез. Мин бу оешмада чит кеше түгел. Һәм бу тәкъдим дә миңа бик табигый булды, чөнки үземнең бу вазифаны мин рәсми вазифа буларак кына бу вазифага карамыйм. Мин иң беренче чиратта милләткә хезмәт итүне минем яшәү рәвешенә әйләнгән инде ул бүгенге көндә. Аны яшәү рәвешен буларак кабул итәм. Әлбәттә, менә шушы еллар дәвамында әтиәниемә зур рәхмәтләремне җиткерәм. Чөнки милләт баласы буларак тәрбияләүдә, формулашуда мине шәхес буларак, әлбәттә, аларның зур рольләре бик зур. Әтиәниемнең дә, әби бабамның да, мәктәп елларында да, татар мәктәбен тәмамлап, Казан дәүләт университетында ул вакытта иде, татар филологиясе һәм тарихы факультетын тәмамлап, аспирантурада да шул юнәлештә укып, һәм инде менә аспирантурада уку дәверендә мине гап-гади татар егетен, ул вакытны инде иң гап-гади вазифа референт дәрәҗәсенә, менә Закиров Фәрнәзинур улы, мин аңа бик зур рәхмәтле, ул минем устазым, укытучым. Шушы еллар дәвамында менә гап-гади менә референтка татар егетен алып, мине менә шул мөхиткә кертеп җибәреп, татар дөньясындагы мәсьәләләр, алар барысы да бик нечкә мәсьәләләр. Анда билгеле бер тоемлауда булырга тиеш, тәҗрибәдә булырга тиеш. Һәм инде әлбәттә менә референт, бүлек мөдире 5 ел дәвамында башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары булып, аның тәрбиясендә формалашып, милләт баласы буларак тәрбияләндем. Һәм инде әлбәттә менә 17нче елдагы вакыйгалар, тарихи вакыйгалар дип әйтергә була. Бүтән татар конгрессының милли шурасы төзелде. Аның рәисе итеп Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары Шәһрәзи Васил Габдулгаязович билгеләнде. Аның да миңа шундый ышаныч тапшырып, бу эшкә хәйр-фатихасын биреп, менә бу күчү дә ул, мин аны билгеләнү дә димәс идем. Бу күчү инде мин аны бик табигый үземә кабул иттем. Һәм миннән шактый гына бу көннәрне нинди хисләр белән яшисез, нинди сезнең иң беренче чиратта менә нинди хис белән тоясыз дип сорауга мин җаваплылык дип атадым. Чөнки чынлыкта да башкарма комитеты җитәкчесе үзенең иң беренче чиратта һәм мин үземә дә төп принципны әйтеп, менә шушы җаваплылык. Ул җаваплылыкны үз өстенә алу һәм бу вазифа бит ул министрлык дәрәҗәсендәге вазифа гына түгел. Әлбәттә, безнең артта татар җәмәгатьчелеге, аларның фикерләре, тәкъдимнәре, без һәрвакыт дәүләт структуралары белән янәшә эшләдек. Милли шура Бүтән татар конгрессының ул киңәшмә орган һәм коллегиаль орган булса, башкарма комитетта инде әлбәттә менә аларның куйган максат бурычларны үтәү. Һәм инде әлбәттә үзебезнең менә шу яшәеш бит ул татар дөньясы һәрвакыт хәрәкәттә ул. Һәр көнне яңалыклар, һәр көнне менә бу хәрәкәтне хасил иткән көнкүрештәге мәсьәләләр. Аларны менә минем дә принципым шундый, киңәшлеш таркалмас. Киңәшләшеп бергә башкарма комитет аппараты бүгенге көндә бик матур формалашкан. Аларның һәрбер хезмәткәре саллы эшчәнлек алып бара. Аларның һәрберсе шәхес. Шуңа күрә, әлбәттә, мин бу вазифага, рәсми вазифа белән бер рәттән шушы җаваплылык хисләрен тоеп, бөтен җанымны, күңелемне шушы эшкә тапшырып багышлыйсым килә. Һәм инде әлбәттә, һәрбер кеше үзеннән дә башларга тиеш бит инде. Менә бүгенге көндә татар гаиләсе дигән мәсьәлә бик актуаль. Бүгенге көндә минем янәшәдә һәрвакыт мине шушы эшемдә ярдәм итеп, рухландырып торучы тормыш иптәшем бар. Әмир улыбыз үсеп килә. Ул бүгенге көндә татар балалар бакчасына йөри. Шуңа күрә барлык шартлар тудырылган. Эшләргә, дәрт-дарман белән
Һәм Әйе. инде әлбәттә бердән булганда. Данис Фәнисович, менә сезнең шушы эшкә күчүегезне татар җәмәгатьчелеге бик уңай һәм ничектер зур дулкынлану, шатлану, сөенү хисе белән кабул итте дип әйтергә кирәк. Мин моны һич кенә арттырып әйтмим, чөнки безгә килгән менә Instagram битләренә язылганнар, Конгрессның рәсми сайты битенә язылган шушы халыкның котлаулары, сезне котлаулар шул вазифага күчүегез белән бу әлбәттә нәкъ шуны турыда сөйли. Ләкин менә минем берничек тә Данис Фәнисович бик яшь бит әле дигән сүзләрне ишеткәнем булмады. Димәк, сез Мен инде менә шушы конгресста эшләү чорында тәҗрибә тупланганны татар җәмәгатьчелеге күреп һәм белеп тора. Чөнки һәрбер нәрсә күз алдында. Кайсы регионга командировкага барылама, кайсыдыр авылга эшлекле сәфәргә барылама. Татар җәмәгатьчелеге һәм безнең сайт һәркемгә ачык бит инде ул, һәм алар үзләренең фикерләрен безгә җиткерә киләләр. Һәм без чын күңелдән шушы вазифа белән гомумән менә бөтен, бәлки сез күреп тә бетермәгәннәр бардыр әле, бөтен татар җәмәгатьчелегенең фикерен җиткерәсе килә. Алар менә сезнең бу вазифага килүегезгә чын күңелдән шат һәм сөенеп кабул иттеләр. Исән сау-эшләргә генә язсын. Бик зур рәхмәт, мин дә аны тоемладым. Ул бик зур көч дәрт бирә минем өчен чынлыкта да, чөнки безнең бит менә бүгенге көндә минем шушы эшләр дәверендә дә 10 ел бит ул кыска гомер түгел. Ул профессиональ күзлектән бөтен эшкәлекләренә 31 яшьлек ир-ат өчен 10 елны татар конгрессына багышлау бу инде зур менә тәҗрибә алып, чыныгып узылган гомер дип әйтергә кирәк. Һәм менә бүгенге көндә бөтен татар конгрессы канаты астында эшләп килүче 500-гә якын татар оешмасы. Һәм ул татар оешмаларының һәрберсе җитәкчесе, ул бит милли җанлы, татар җанлы. Шушы төбәктә яисә чит илдә үзенең җилкәсендә бу эшне алып бара. Менә мин һәрвакыт әйтеп килдем. Әгәр дә мин менә бүгенге көндә теге яисә министрлыктан, яисә оешмадан килеп кергән булсам, бу гомумән бу эшнең нәрсә икәнлеген гомумән аңлап булмас иде. Сезгә аны бары тик шушы тәҗрибә белән, еллар дәвамындагы монда тудырылган мөхит белән, аралашу белән, тәҗрибә менә үзебезнең остазларыбызның һәрвакыт янәшәдә булуы, аларның киңәшләрен, фикерләрен ишетү һәм дәүләт структуралары белән бергә янәшә эшләүләре, аның нәтиҗәсе менә шунда. Шуңа күрә мин бүгенге көндә дә шул татар дөньясында татар оешмалары җитәкчеләренә зур рәхмәтләремне белдерәм. Данис Фәнисович, менә бөтен дөнья татар конгрессының зур проектлары бар. Һәм алар дәвам ителәчәк, дәвам ителделәр. Һәм аны хәзер безнең төбәкләрдәге, чит илдәге һәм Татарстандагы милләттәшләребез хуплап кабул иттеләр, һәрберсендә катнашырга тырышалар. Һәм инде менә быел зур чара милләт җыены узды һәм шунда без стратегия кабул ителде, гамәли стратегия. Менә аның тормышка ашуын сез ничек күз алыйсыз? Әлбәттә, стратегия ул үзеннән үзе барлыкка килмәде. Ул менә шушы фундамент булган, платформа булган бөтен татар конгрессының 28 ел дәвамында системалы рәвештә эшләп килүнең нәтиҗәсе дә. Чөнки без бу стратегияны менә милли шура төзелгәчтен, әлбәттә ул мәсьәлә күтәрелде. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов дәүләт советына юлламасында да әйтелде. Һәм менә бу күрсәтмә бирелгәннән соң 2 ел дәвамында Татарстан районнарында, Россия Федерациясы регионнарында, федераль округларда һәм шулай ук чит илләрдә дә аерым Васил Геч тарафынан очрашулар, стратегияның эскизын тәкъдим итү һәм сез үзегез бу эштә турыдан-туры эшләдегез. Менә һәрбер татар оешмаларынан, татар интеллигенциясе вәкилләреннән менә бу фикерләр, тәкъдимнәрнең җиткерелүе, алар бит шактый гына шушы саллы эшчәнлекнең нәтиҗәсе. Халкыбыз битараф түгел. Стратегия ул юкка гына гамәл стратегиясе дип аталмый бит. Төп төшенчә ул гамәл стратегиясе. Стратегияның гамәлгә ашыру юллары бар, юнәлешләре бар. Бүгенге көндә менә бөтен татар конгрессы башкарма комитеты уздырылып килә торган ел дәвамындагы җыеннар, форумнар, алар туры бер хәрәкәткә әверелделәр. Һәм менә стратегияны төзегән вакытта да шушы гамәлгә ашыру юллары дигән вакытта юнәлешләр, алар шушы хәрәкәтнең бер нәтиҗәсе булып, бер калыпка керде. Һәм бүгенге көндә һәрбер стратегия, әгәр дә ул финанс ягыннан беркетелми икән, аның нәтиҗәсе һәм колашы ул кадәр үк дәрәҗәдә барыбер булмас иде. Менә дәүләт программасы турында аерым әйтәсем килә. Татар халкының этник үзенчәлеге программасы ул шулай ук безгә яңалык түгел. 2012 елда бөтен татар конгрессының 5-нче съездында татар халкының этник үзенчәлеген саклау концепциясы кабул ителде. Шул концепция нигезендә
Хөкүмәтебез дәүләт программасын кабул итте. Менә милләт җыенында кабул ителгән шушы стратегиягә нигезләнеп, менә шушы билгеле бер калыпта кабул ителгән бүгенге көндә 23-нче елга дәүләт программасы, ул шушы стратегияның гамәлгә ашыру юлларын, юнәлешләрен үз эченә алды. Һәм анда билгеле бер финанслар да каралган. Һәм шуны аңларга кирәк. Татарга бәйле булган мәсьәләләр һәм стратегия ул бөтенләй татар кеңлегенә генә карамый. Бүгенге көндә Татарстанга да, Казанга да тарту көче бик зур, Татарстанның потенциалы бик зур, һәм татар дөньясы дигән вакытта ул инде әлбәттә бөтенләй татар кеңлеге белән бер рәттән, ул безнең министрлыкларда, оешмаларда, фәнни институтларда, һәм менә бу стратегияне төзегән вакытта да ул экспертлар төркеме тарафыннан эшләнде, тәкъдим ителде. Әлбәттә, хуплаучылар бар, хупламаучылар да бар, ләкин менә мин юка гына киңәшлеш таркалмас дип әйтмәдем, чөнки бергә бер түгәрәк өстәлгә утырып, нинди дә булса мәсьәләне хәл иткән вакытта гына аның нәтиҗәсе була. Һәм бу бит, беләсезме, гамәл стратегиясе дигән вакытта гамәлдә һәрбер кеше үзеннән дә башларга тиеш. Менә без шактый гына, менә миннән әгәр дә сорау бирәләр икән, сез бүгенге чиратта иң актуаль мәсьәләне нәрсә дип әйтер идегез? Мин тел дип әйтер идем. Үз телен кадерләгән халык кадерле булыр, ди халкыбыз. Менә бүгенге вакытта тел сагындагы булган проектлар бик тә кирәкле. Вазгыять аны бу шаукым үзе күтәрде, халык ничек күтәрелеп чыкты. Димәк, ул бүгенге көндә актуаль, кирәк. Менә милли мәгарифнең үзлексез системасын булдыру мәсьәләсе бүгенге көндә. Балалар бакчасы, милли мәктәпләребез, югары уку йорты, алар менә барысы да бергә үрелеп барганда гына аның нәтиҗәсе була. Әлбәттә, безнең шактый бәйгеләр, фестивальләр, безнең бүгенге көндә телне саклануның төп мәсьәләсе булып мәдәният аркылы. Фәнни потенциалыбыз, интеллектуаль потенциалыбыз бик зур халкыбызның. Мин бу инде эштә беренче генә көн түгел. Менә конгресс уздыра торган шушы чараларның, җыеннарның колашы бүгенге көндә ул бит зуррак биналар булса, тагын да зуррак кулачлап та уздырып булыр иде. 500-дән меңгә якын кеше җыелуыбыз. Алар һәрберсе үзенең хисабына Казанга килә, бу җыеннарда катнаша, үзе теләп килә. Һәм менә бу тулы бер хәрәкәткә әверелгән безнең, ул бит гап-гади җыен буларак кына карарга ярамый форумнарны. Безне әйтәләр, менә кунак булып китәләр дә китәләр. Юк, бу 2-3 көн дәвамында без бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләрен, татар дин әһелләрен, татар хатын-кызларын, бөтен татар яшьләрен, төбәк тарихын өйрәнүчеләр, Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре, шул ук сабан туйлар хәрәкәте, түгәрәк уен, уйнагыз гармоннар, һәм гомумән менә бөтен дөнья татар галимнәре, җыеннары, форумнары, безнең татар тел әдәбияты укытучыларының, милли мәгариф хезмәткәрләренең җыеннарын уздыру, алар бит шушы халык милләттәшләребез монда катнашып, шул хәрәкәтне үзләренең төбәкләрендә һәм чит илләрдә дә җәелдерә. 70-ләр артык төбәктә һәм 43 илдә безнең татар оешмаларының булуы һәм аларның шушы җыеннарда катнашканнан соң шушы юнәлешләрне анда рухны алып кайтып, тегендә таратулары эш юнәлеше буларак. Ул бүгенге көндә үзенең нәтиҗәсен инде бирде. Данис Фәнисович, менә мин тыңлап утырам, шундый рәхәт сөйләйсез, әйбәт итеп аңлатасыз, җиткерерлек итеп информацияны, хәбәрне әйтә аласыз. Укытучы булып киткән булсагыз да, сез шул юлдан киткән булыр идегез, мәктәп директоры, әллә кемдер булган булыр идегез, ләкин сез менә үзегез теләп шушы милли оешмага килеп эшли башлаган кеше. Укытучы булмаганга күпмисезме? Без һәрберебез күңелдә дә, гамәлдә дә укытучы. Дөрес әйтәсез, мин андый юнәлештә дә үземне бик үз-үземә ышанып башкарган булыр идем бу эшне. Практиканы да мин формаль узмадым. Мәктәптә мин айрым татар теле һәм әдәбиятын укытып, филология фәннәре кандидаты да миңа фәнни исем өчен генә түгел, яратып теләгән башкарган эшем, чөнки ул менә шушы татар мәсьәләләренә кагылышлы. Безнең үкенмим, чөнки без һәрберебез күңелдә укытучы. Мин үземнең балам өчен укытучы. Чөнки менә татар баласын милләт баласы буларак формалаштырып тәрбияләү өчен һәрбер әтияни, әле әтияни вазифасыннан тыш барыбер үзен укытучы да итеп хис итәргә тиеш. Һәм
менә укытучылар көне белән кутлаган вакытта да әле күптән түгел генә узып киткәндә дә мин ул мәсьәлә турында әйтеп узып киттем. Һәрберсе үзен бу дөньяда укытучысы бар икәнлеген һәм үзе дә бу рәсми булмаса да бу вазифаны башкарганын аңларга тиеш. Адан санчы сез бит инде үзегез әти кеше. Үзегез бала кеше һәм сез онукта. Менә гаиләдә әти-әни, әбигез исән сау, менә сезнең шушы вазифага билгеләнүегезне бу зур җаваплы вазифа. Теге бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе. Бу инде бөтен татар белән элемтәдә була торган беренче санлы кеше дип әйтергә кирәк. Ничек кабул иттеләр? Алар иң беренче чиратта минем сау-сәламәт, исән-имин булуымны телиләр. Һәрбер адәм баласына, һәрбер әти-әнигә үзенең баласыннан да кадерлерәк кеше юк. Чөнки менә алар мине иң беренче чиратта, әгәр әлбәттә инде әти-әнем мине бала буларак, тормыш иптәшем мине ире буларак, минем балам әтисе буларак, мин аларга менә шуның өчен кирәк бүгенге көндә иң беренче чиратта. Һәм менә шушы вазифалар бер рәттән үземнең тормышымны милләткә хезмәт итүне күргәннән соң алар әлбәттә инде шатланалар, чөнки бу бик изге эш һәм бу эшне формаль рәвештә ниндидер бер чиновник дәрәҗәсендә генә күрәсең икән, аның бер кайчан да нәтиҗәсе булмый. Менә шушы еллар дәверендә мин шуны аңладым. Бөтен күңелне биргәндә, җаныңны биргәндә һәм бөтен яшәешеңне шуңарга багышлаган очракта гына иҗтимагый эш икәнлеген дә онытмаска кирәк. Һәм төбәкләрдә шушы иҗтимагый вазифаны башкарган лидерлар белән, җитәкчеләр белән эшләгәнне дә онытмаска кирәк бу эштә. Төрле яшьтәге кешеләр бар шулай. Монда беләсезме, ниндидер бер кнопкага басып кына теге бу кешенең бу штатта икәнлеген аңлату, монда ул принцип эшләми. Монда киңәшләшеп, фикерләшеп, һәрбер төбәк үзенчәлекле, аның һәрберсенең үзенең яшәеше бар. Менә бездә ниндидер бер чараны төбәкләрдә уздыру җиңел булып тоелса да, чөнки аның нәтиҗәсен генә күрә җәмәгатьчелек. Аны оештыру өчен дә ул дәүләт структуралары белән, губернаторлар белән дә эшләү. Андагы бу хәтта биналарны, шушы чаралар уздыра торган биналарда татар яшәешен тәшкил иткән татар мәдәният үзәкләрен булдыру, чаралар уздыру. Монда мәдәни чаралар турында гына бармый бит. Әлбәттә. Гомумән, монда мәгарифтә, мәдәнияттә, тарихта, гореф-гадәтләрдә төрле юнәлешләр. Шуңа күрә инде мин курыкмыйча эшләргә кирәк. Күңелдәгесен. Минем иң зур теләгем, менә һәм миңа теләк вакытта да менә яшь узган саен ныклы сәламәтлек һәм җан тынычлыгы дигән төшенчәне мин көннән-көн ныграк аңлый башлыйм. Миңа һәрвакыт әбием дә әйтәйде, җан тынычлыгы телим улым сиңа, ныклы сәламәтлек. Алар бит инде тормыш тәҗрибәсе булган, ничә еллар яшәгән әбиебез. Ул сүзләрне мин яшь вакытта хәтта аңлап та бетермәйдем. Ә менә елдан ел мин шул сүзләргә тагын да ныграк инанам. Һәм менә барыбыз да иң мөһиме сау-сәламәт булыйк, исән-имин булыйк. Һәм милләткә хезмәт итүне үзебезнең яшәү рәвешенә әйләндергә тиешбез. Дайсан, менә безне карап утыручы милләттәшләребезгә, татарларга нинди теләкләр әйтергә идегез? Бергә булыйк һәм бердәм булыйк. Һәм үз телен кадерләгән халык кадерле булыр. Үзебезнең кадеребезне биреп, алга таба да милләтебезгә хезмәт итәргә язсын. Һәм сау-сәламәт, исән-имин булырга язсын. Барыбызга да. Дайсан, мин тагын әңгәмәне дәвам итәсем килә, теләкләр белән генә бит. Менә сез укыдыгыз, президент каршында кадрлар әзерләү мәктәбен уздыгыз, һәм сез шунда бик матур тәкъдим иттегез президентка. Менә шул тәкъдимне нинди музей төзергә теләдегез сез? Шуны әйтеп китегез әле. Менә кадрлар резервына эләккәннән соң бик күп тәкъдимнәр булды. Чөнки бер ел укыганнан соң без һәрберебез үзенең проектын тәкъдим итәргә тиеш иде. Төрле оешмалардан, министрлыклардан менә безнең проектны тәкъдим итегез дигән тәкъдимнәр яңгырады. Хәтта күрсәтмәләр дә бирелде. Ләкин мин һәрвакыт инанып бер теманы күтәрдем. Бүгенге көндә ул бик тә кирәкле тема. Ул татар мөхаҗирлеге музеен булдыру. Һәм музей форматында гына түгел, аны фәнни тикшерү үзәге буларак, экспозицион һәм фәнни тикшерү үзәге буларак. Безнең бай тарихыбыз бар, бай рухи мирасыбыз бар. Аны барлап халыкка җиткерү һәм аны мирас булып калдыру шушы үзәк буларак бик зур рәхмәтләрне мин Рөстәм Нургалиевка җиткерәсем килә. Чөнки ул бу проектны хуплап,
Казан Кремлінің үзендә айрым бер бинаны тапшырып, аны булдырга үзенең хәйр-фатихасын бирде һәм бу эштә без әле уңышларга ирешеп нәтиҗәсен күрәчәкбез. Менә тагын шәхси сорауга әйләнеп кайтыйм әле. Сезнең тормыш иптәшегез Гөлнара ханым бик акыллы, зирәк ханым. Менә шушы милли мәсьәләләр киңәшләшәсе килә бит инде ул. Өйдә шушы милли тема күтәреләме? Беләсезме, эшләү дәверендә эш мәсьәләсен өйдә сөйләшәсем килми. Шундыйсы әйткән. Чөнки көн дәвамында менә бу шаукым белән, фикерләшүләр белән, гел шулшы дөньяда шаукымда булуым, әлбәттә өйгә кайткач инде улымны кочаклап, хатыным белән бергә, тормыш иптәшем белән бергә чәй ичеп, гаилә хәлләрен сөйләшәсе теләге белән кайтам. Ләкин инде мин кайтканда Гөлнара Белеп торган була. ул барлык хәбәрләрне, дөнья шундый бит ул. Ниндидер хәбәр була икән, масса күләм мәгълүмат чаралары. Безнең аралаша торган мөхит, дус ишләребез, алар һәрберсе дә шушы татар дөньясыннан читләшкән кешеләр түгел. Алар барысы да менә шул ук бер даирәдә. Һәм ул яңалыкларны инде белеп тора. Әлбәттә, аның киңәшләшүе, аның белән киңәшләшү, аның менә йөрәк җылысын тою, теге яисә бу мәсьәләгә. Ул һәрвакыт әйтеп килә, җаваплы кара һәм гадел бул. Чөнки гаделлек һәм җаваплылык белән генә син ниндидер бер нәтиҗәләргә ирешәсең. Без дөнья шаукымына, ниндидер мал-мөлкәткә кызыга торган шул шаукымдагы яшь булсак та, ул шаукымда яшәмибез, безгә ул кирәк тә түгел. Исәнлек, саулык һәм җан тынычлыгы иң мөһиме. Һәм мин бит аңлап торам, менә шушы яшемдә бу эшкә алынуым, аның әле еллар дәвамыннан соң бәя бирәчәкләр. Кайта авазы булачак. Аның кайта авазы булачак. Менә шушы кайта аваз бары тик яхшы яктан һәм хәерле ягыннан булсын. Һәм һәрвакыт әйтергә яратам, һәрбер эшнең дә ахыры була. Менә шушы ахыр аның хәерлесе булсын иде. Хәерле булсын иде. Амин, шулай булсын. Менә безнең Татарстан президентының әйткән бер сүзен хәтерлим, мин милләт өчен куркып эшләмиләр диләр. Нәкъ шундый ук фикерне сез дә үзегезнең менә шул сөйләшү барышында әйттегез. Менә шулай курыкмыйча, теге туган әйткән фикерне кыю итеп әйтеп бирә торган, коллективны бердә итеп туптыра торган җитәкче булып, озак еллар эшләргә язсын сезгә. Амин, шулай булсын. Традицияларга тугры булып калып, киләчәккә ышаныч белән безнең Татарстан Республикасы президенты Нурсултан Нургалиевичнең менә бөтен халкыбызның күңеленә үтеп кергән мәкаләсенең исеме ул. Менә шушы исем астында озак еллар дәвамында әле хезмәт итәргәсен милләте безгә. Бүген безнең конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе, филология фәннәре кандидаты Данис Фәнис улы Шакиров катнашты. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.